Тәртипсезлек арасында гадине табыгыз, ызгыш арасында бердәмлекне табыгыз, кыенлыклар арасында мөмкинлек табыгыз, диде Нобель премиясе лауреаты физик Альберт Эйнштейн. Исәнмесез, сезнең белән Белем дөньясы. Бүген без нәкъ мөмкинлекләр һәм кыенлыклар турында сөйләшербез. Тапшыруыбызның алдагы минутларында. Үзгәрешләр булырмы? Ни өчен Россиядә белем бирү сыйфаты буенча Европа күрсәткечләреннән баш тартырга телиләр? Гаилә тарихын балалар бакчасыннан ук белү. Моңа балаларны Татарстанның кайсы районында өйрәтәләр? Королевага чәйгә Англия патшабикәсе нинди фильмда төшкән? Татарстан белем бирү сыйфаты рейтингында күпчелек позицияләр буенча нәтиҗәләрен яхшыртты. Бу хакта республиканың Мәгариф һәм фән министрлыгында узган видеоэлемтә буенча белем бирү сыйфатын бәяләү федераль институты директоры Сергей Станченко белдерде. Спикер аныклап узганча, экспертлар бердәм рейтингтан һәм төбәкләрне бер-берсе белән чагыштырганда бердәм стандарттан баш тартты. Ә Татарстан министры Илсур Һадиуллин билгеләп үткәнчә, республикада эшлисе эшләр күп, әмма тулаем алганда күрсәткечләр канәгатьләндерә. Ә кайбер позицияләр буенча Татарстан хәтта иң яхшы 10 төбәк исемлегенә керде. Сүз уңаенда, Россиядә халыкара тикшеренү урынына белем бирү сыйфатын бәяләүнең яңа системасын эшләргә телиләр. Аны киңәйтергә тиешләр, чөнки мәгариф системасы укыту да, тәрбияләү дә. Татарстанда нинди юнәлешләрне аеруча хупладылар? Эльвира Җамалетдинова ишетеп, белешеп кайтты. Вот смотрите, мы читаем использование компьютеров. И использование компьютеров в школе вполне может быть на очень или там на высочайшем уровне. Белем бирүнең сыйфатын бәяләү федераль институты белән киңәшмә мондый форматта беренче тапкыр уздырыла. Мәгариф һәм фән министры Илсур Һадиуллин билгеләп үткәнчә, Мәгариф һәм фән министрлыгы киңәшмәсе үз нәтиҗәләре белән соклану өчен түгел, ә проблемаларны бетерү өчен үткәрелә. Киңәшмәдә 2019 һәм 2021 еллар күрсәткечләрен чагыштырдылар. 2020 елгы пандемия нәтиҗәләре чагыштырырлык түгел, чөнки барлык мәктәпләр дә дистанцион укуга күчкән иде. Бу юлы мәгариф һәм фән өлкәсендә күзәтчелек итү буенча федераль хезмәт барлык төбәкләр өчен дә интеграль күзәтчелек һәм гомуми рейтингтан баш тартты. Хәзер аерым 12 параметр буенча гына күрсәткечләр бар. Кызык очрашу. Бу безгә кирәк, чөнки үзебезнең нәтиҗәләрне үзебез генә сезнең белән бергә монда карап, аңа әгәр дә куанып утырсак, без яхшылар, без бөтенебез дә яшел зонада дип. Иртәгә бит яшел зонадан төшеп калырга мөмкин. Шуңа күрә зонасы аның яшел булсын, күрсәткечләр үссен, иң мөһиме балаларга да, әти-әниләргә дә, укытучыларга да, мәктәп җитәкчеләренә дә үзең куйган хезмәтнең нәтиҗәлелеген тоеп, сизеп, шуңа сөенеп яшәргә насыйп булсын. Экранның икенче ахырында белем бирү сыйфатын бәяләү федераль институты директоры Сергей Стаченко чыгыш ясады. Ул Татарстан ни өчен мәгариф өлкәсендә компьютер куллану буенча 44нче урында булуын сөйләде. Рейтингтагы түбән дәрәҗәгә информатика буенча имтихан тапшырган укучылар өлеше йогынты ясады. Алар аз иде, чөнки 2021 елда чыгарылыш имтиханнары ике мәҗбүри фән, рус һәм математика буенча гына үткәрелде. Стаченко сүзләренчә, мондый бәяләү Татарстанга хаталар өстендә эшләү һәм хәлне яхшырту өчен билгеле бер чаралар күрү мөмкинлеген бирәчәк. Любая оценка, особенно в любой профессиональной области, Теләсә нинди бәяләү, теләсә нинди профессиональ өлкәдә ни өчен башкарыла, бу төрле хәлләрне анализлау һәм яхшы карарлар кабул итү өчен эшләнә. Сергей Стаченко уңай моментларны да билгеләп үтте. Мәгариф өлкәсендә күзәтчелек буенча федераль хезмәтнең мәктәп белеме сыйфаты рейтингында Татарстан нәтиҗәләрне яхшыртты. Мәгариф тигезлеге позициясендә яхшы динамика күзәтелә. Бу күрсәткеч барлык мәктәпләрне бер тигез дәрәҗәдә үстерүгә игътибар белән бәйле. Сыйфатны бәяләү федераль институты директоры билгеләп үткәнчә, шартлар, шул исәптән кадрлар составы, һәр мәктәптә индивидуальләшү мөмкинлеге булса, күрсәткеч югарырак булачак. Понимаете, есть вот позиция, например, по образовательному равенству. Мне кажется, хороший. Аңлыйсыздыр, менә позиция бар, мәсәлән, мәгариф тигезлеге буенча миңа калса яхшы нәтиҗәләр ясалган, әмма идеалда барлык мәктәпләр дә бер төрле булырга тиеш. Бу исә белем бирү сыйфатына гына түгел, бу тема социаль өлкәдә дә, сәясәткә дә кагыла. Бу яхшы мәктәпнең үтемлелеге күрсәткече. 2020 елда Мәгариф һәм фән министрлыгы һәм муниципалитетлар тарафыннан мәктәпләрнең белем бирү инфраструктурасын камилләштерү буенча җитди эш башкарылды. Татарстан ЕГЭ иң яхшы оештырган төбәкләр исемлегенә кертелде. Калган критерийлар буенча Татарстан уртача күрсәткечләр булган төбәкләр арасында. Һәр рейтинг ул эшне бәяләү генә түгел, ә үсеш юнәлешләрен билгеләү дә. Әлеге рейтингны нәкъ менә шундый хәлдә карарга кирәк. Алар 7 буын балаларын да белә, әти-әниләре тырышлыгы белән шәҗәрәләр дә төзи, табигатьне дә чиста тотарга кирәклеген кечкенәдән аңлап үсә. Сүзебез Балтач районы Иске Салавыч авылы балалар бакчасына йөрүчеләр турында. Быел әлеге оешма республиканың иң яхшы билингваль балалар бакчасы буларак та танылды. Грант акчасына хәзер интерактив такталар, яңа җайланмалар алып кайтырга ниятлиләр. Малай һәм кызлар безне тагын нинди осталыклары белән сөендерде? Балтач районыннан Руслан Хөснетдиновның репортажы. Иске Салавыч балалар бакчасы кунакларны һәрчак менә шулай елмаеп каршы ала. Бирегә 76 сабый йөри. Малай һәм кызлар балалар бакчасы туган яклары турында күп мәгълүмат белә. Җир шарында барлык балалары дуслык күперендә очрашты. Телләр төрле, максатлар бер, балкып торсын дуслык кояшы. Карап китегез әле татар почмагын. Берничә ел элек бакчага йөрүче малай һәм кызлар үзләренең 7 буын шәҗәрәсен төзи башлый. Әлеге эшне башкарырга тәрбиячеләре ярдәм иткән. Беләләр, үзләренең бабалары, әбиләре белән бик горурланалар. Хәтта кайсы кайда эшли, кайда хезмәт иткән аларын да сөйлиләр. Бик горурланалар үз гаиләләре белән. Милләте, уеннары белән дә безне алып килеп таныштыралар. Һәм инде ризыклары белән дә әле, рецептлары белән безне бүлешәләр. Кайберсен Германиядән таптылар бабаларын. Һәм инде алар белән аралашып яши башладылар. Безгә дә алар белән аралашырга туры килде һәм андагы тормыш белән без дә кызыксынып киттек. Алар монда кайтып шулай дус тату яши дә башладылар инде шулай табышканнан соң. Шәҗәрәләр төзү белән бергә балаларны табигатьне яратырга һәм сакларга кирәклеген дә өйрәтәләр. Экологик яктан белемлекләрен үстерү максатыннан чыгып, әти-әниләр белән берлектә Яшел байрак төркеме оештырдык. Бу Яшел байрак төркемендә катнашучылар әти-әниләр, балалар һәм безнең бакча коллективында эшләүче тәрбиячеләр, хезмәткәрләр, алар бергәләп безнең авыл территориясендагы территориясен чистарталар, агачлар утырталар, чәчәкләр утырталар һәм кыш айларында урманнарга барып кыргый хайваннарны ашатуларны оештырабыз. Ялларны бергәләп күңелле иттереп ял итәргә тырышабыз. Быел Иске Салавыч балалар бакчасы иң яхшы билингваль учреждение дип табыла. Без бу грант акчасының инде бакчабызның материал ягын тулыландыруга тотачакбыз. Интерактив оборудование, балаларга костюмнар, тәрбиячеләргә костюмнар тотуга тотылачак. Салавыч балалар бакчасы моннан 34 ел элек төзелә. 2017 елда биредә капиталь ремонт ясыйлар һәм биредә барсы да заманча. Грант акчасы материаль базаны тагын да яхшыртырга ярдәм итәчәк. Балачак һәм мәгариф дөньясыннан иң гадәти булмаган яңалыклар кызыклы тәнәфестә. Сәлам, дуслар, сез кызыклы тәнәфес сәхифәсен карыйсыз һәм интернеттагы иң кызыклы яңалыклар хакында нәкъ менә алдагы минутларда. Бөекбритания королевасы Елизавета II кунакка кемне чакырган дип уйлыйсыз? Танылган аю Паттингтон белән алар бергәләп чәй эчкәннәр. Әлеге әкият герое исә буш кул белән килмәгән, ул эшләпәсен салып, аннан сэндвич белән мармелад чыгара. Елизавета II дә шулай ук үзенең сумкасын ача, анда шулай ук тәм-томнар булганын күрсәтә. Шунысы кызык, әлеге алар чәй эчкән арада, урамда исә Елизавета II-нең 96 яшьлек туган көне уңаеннан шактый халык җыелган. Бу бик матур һәм күңелгә яткан язма килеп чыккан. Сез дә карап китегез әле. Happy Jubilee, ma'am. And thank you for everything. That's very kind. Июнь ул әле Александр Пушкинның да туган көне. Быел легендар шагыйрьнең тууына 223 ел. Шул уңайдан Казанда да төрле чаралар узды. Александр Сергеевичның һәйкәленә Рөстәм Миңнеханов һәм төрле сәнгать әһелләре чәчәкләр салды. Башкалада Пушкин Фест кысаларында рус сәнгать фестивале гөрләде. Кырымда чит ил сүзләрен рус теленә алыштыра башлаганнар. Моның өчен җирле җитәкчеләр махсус сүзлек булдырганнар. Дайвинг, кофе-брейк, хайп, чиллаут кебек сүзләрне башкаларга алыштырырга тәкъдим итәләр. Сүзлеккә күз төшерсәң, чыннан да чит ил сүзләре шактый күп җыела икән. Миңа калса, бу бик дөрес юнәлеш. Телне сындырганчы, яхшы һәм үзебезнең колакка ятышлы сүзләр куллануың күпкә яхшырак бит. Классно, говорю, еще один фитиль, такое сморозил. Подкатывается к шкету, дай, говорит, велик погонять, сел и почесал. А тут училка, он давай выпендриваться, варежку-то разинул, да как дерябница. Сам с фингалом, училка чуть не с катушек, а велик гикнулся. Поржачка, клево, да? А лошадь? Какая лошадь? Менталь үзенчәлекләре булган балалар өчен уңай шартлар. Мондый авырту балалар өчен башкаланың һәр районында махсус фатирлар булырга тиеш, диләр мэриядә. Биредә сәламәтлекнең менталь үзенчәлекләре булган балалар өчен гади күнекмәләргә өйрәтәләр. Җыештырырга, тегәргә, әзерләргә, чәчәкләр карарга. Мондый тренировкалар аларга киләчәктә көнкүрештә мөстәкыйльлек, я булмаса инде үзләрен иркен тотырга ярдәм итәргә тиеш дип җавап бирә белгечләр. Это детские сады и ресурсные группы именно с применением прикладного анализа поведения, кураторства, супервизии, ведения их. Дальше ресурсный класс в школе. Причем в этом году мы стали принимать детей ресурсно осталось только не 8,1 и 8,2, как это было ранее по Казани. Мы стали принимать детей 8,3. И этот проект я разрабатывала 2 года. Ездила по регионам, перенимала различный опыт. И Питера, он рядом, и Краснодара, открытая среда. И важно было мне, чтобы в нашем городе была какая-то своя, во-первых, изюминка, чтобы мы могли чем-то отличаться, и чтобы это было так вот единственное только у нас. Кубик Рубикны сез күпме вакыт эчендә җыя аласыз? Ә менә 19 яшьлек Әнкел Альварадо барысының да борынына чиертә. Ул 4 минут ярым эчендә 3 кубикны җыйды. Әле ул гына да түгел, аларны матур иттереп чөеп тә күрсәтә. Бу атнада менә шушындый яңалыклар иде. Очрашырбыз. Сәламәт булыгыз. Сез дә безнең программа аккаунтларына, шулай ук республиканың Мәгариф һәм фән министрлыгы аккаунтына кушылыгыз. Анда бик күп файдалы мәгълүмат. Безнең барлык хыяллар да тормышка ашырыла ала. Бары тик гайрәтле булсаң, дип раслый рәссам, мультипликатор Уолт Дисней. Хыялланыгыз, сау булыгыз.